Беренче Каңгырау бәйрәме Иске Кыргыз урта мәктәбе укучылары өчен дулкынландыргыч һәм кабатланмас мизгелләр бүләк итте. Тантананы мәктәп директоры Камил Галиуллин ачып, яңа уку елында уңышлар теләде. Хөрмәтле кунаклар, балалар, укытучылар, коллегаларым. Бүген инде безнең Иске Кыргыз урта мәктәбендә Россия Федерациясының барлык мәктәпләрендә булган күп белем бәйрәме үткәрелә. Бу инде безнең өчен бик нык шатлыклы вакыйга. Күтәренке күңел белән өметләнеп көттек шушы бәйрәмебезне. Бик нык тырышып әзерләндек, мәктәбебезгә ремонт ясадык. Укучылар да шулай көткәндер. Без инде сезнең белән каникуллардан соң яңадан очрашуга шиксез шатбыз. Укытучылар коллективында тырышып белем бирербез дип өметләнеп торабыз. Сез дә инде тырышып белем алырбыз дип мәктәпнең мавыктыргыч дөньясында яшәрбез, чараларда катнашырбыз дип сагынып көткәнсез дип өметләнәбез балалар. Инде ата-аналарга теләймен инде сабырлык, түземлелек. Укучы гына укымай, укучыда ата-анада укый инде ул, уку бергә бара. Барыбызга да инде шушы белемне бирү һәм алу процессында, балалар тәрбияләү процессында инде сабырлык, иминлек, тынычлык, бәхетләр теләймен. Шулай ук чарада Илеш телерадиокомпаниясе учреждениесе директоры Инсаф Исмәгыйлев, Яңа Аю авыл советы авыл биләмәсе башлыгы Фәнил Нәҗметдинов, ветеран укытучылар исеменнән элеккеге мәктәп директоры Сәгыйть Муллахмәтов, ата-аналар исеменнән улын беренче класска алып килгән Валентина Авзалова, беренче сыйныф укытучысы Венера Валиева чыгыш ясап, ихлас теләкләрен белдерде. 1 сентябрь ул һәр вакытта зур бәйрәм, ул чөнки ул белем көне. Бүгенге 1 сентябрьгә аеруча канатланып, сөенеп килдем. Чөнки бүген менә узган ел булмаган 10 класс мәктәптә, димәк, урта мәктәп статусын саклап кала алды. Балалар белән тагында турыланып, шушы статус белән баруына нык сөендем. Бу безнең өчен зур куаныч. Чөнки булай булса, авылның киләчәге бар, укучылар күп булса. 10 ел элек авыл мәдәният йорты белән бер бина эчендә ачылган 2 катлы күркәм мәктәптә җәйге чорда мәктәп хезмәткәрләре, укытучылар коллективы белән 15800 сумлык косметик ремонт эше башкарылган. Мәктәптә балаларны укудан тыш төрле яктан үстерү максатында Салават Шәрифуллин җитәкчелегендә баян классы, Радик Нурисламов җитәкчелек иткән бию түгәрәге, Илгиз Сәлимгәрәев кулы астында хоккей түгәрәге уңышлы эшләп килә. 2011 елда ачылган Туган якам тарихны өйрәнү музее укучыларны туган якка мәхәббәт, патриотик хисләр тәрбияләүдә зур роль уйный. Аерым уңышларга килгәндә, узган уку елында мәктәп бөек җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан республикада оештырылган эстафетада катнашып, Башкортстан Республикасының Мәгариф министрлыгының почет грамотасы, ил улларын үстерү исемле республика конкурсында 3нче урынны яулап, диплом белән тәбрикләнгән. Агымдагы уку елында мәктәп буенча барлыгы 93 бала булып, шул исәптән 1нче класска 11 укучы керде. Беренчеләрнең башлангыч сыйныф укучыларының шигырьләре, җырлары бәйрәмгә яместәде. Башлангыч сыйныф укучылары беренчеләргә белем ачкычын тапшырды. Мәктәп директоры Камил Ким улы һәрберсенә беренче китапларын әлифбаны таратты. Илеш телерадиокомпаниясе учреждениесе җитәкчесе Инсаф Фәнис улы альбомнар бүләк итеп тапшырды. Мәктәп тупсасын беренче тапкыр атлап керүчеләр өлкән апа-абыйларының киңәш тәкъдимнәрен, бүләкләрен кабул итеп, җәмгыятькә файдалы шәхесләр булып үсәргә сүз бирделәр.
Көтеп алынган дулкынландыргыч минутлар җитте. Балаларны беренче дәрескә әйдәүче кыңгырауны 10нчы һәм 1нче сыйныф укучылары Нияз Маслахов белән Рузана Мөхәммәдрина чыңлатты. Балалар беренче дәрескә юнәлде. Без дә беренче сыйныф укучылары белем алучы бүлмәгә кереп, алар белән сөйләшеп алдык. Сез бүген мәктәпкә кем белән килдегез? Әни, әти. Нияти белән. Сезгә мәктәп ошыймы? Миңа макусый. Мәктәптә нәрсәләр алырга килдегез сез? Китаплар. Китаплар. Мәктәпкә кышты, нәрсә алырга килде? Нәрсә алырга килсен? Белмим, алырга килдеме? Абына Петлар получать. бишерләреме? Абына үскәч сезнең кем буласыгыз килә? Минем милиция. Синең кем буласы килә? Сатучы. Синең Айсылу кем буласы килә? Повар буласы килә. Тырышып укып, яхшы билгергә генә өлгәшеп, илебезнең, районыбызның, туган авылыгызның лаеклы гражданнары булып үсәргә язсын сезгә беренчеләр. Айгөл Муллаянова, Инсаф Исмәгыйлев, Илеш телерадиокомпаниясе.